Хайырлы көннәр, исәннәрмесез дип сүземне башлыйм әле. Бу язманы яздыргамы юкмы дигән уйлар еш кына килде һәм инде шундый фикергә килдек. Бәлки моннан кешечә аңлатып, бәлки кешеләр аңларлар дип. Соңгы араларда бигрәк тә Питрәш концертыннан соң минем машина артыннан, эш машинасы артыннан бер машина күзәтеп йөри башлады. Аңа кадәр дә инде башка төрле машиналарның утыруларында күрдек, инде торуларында күрдек машина белән. Мин инде уйлаган идем, былай гына дип. Кая гына барсам да, шул машина белән, әнә шул безнең арттан йөрүче машина, 159-нчы регионнан. Машинаның маркасын әлегә әйтмим, номерлар да бар, без инде аны әлбәттә яздырып бардык. Машинаның хуҗасы, вакытлыча хуҗасымы, әйтә алмыйм. Кая гына барып утырсам да, кафега кереп утырсам да, үзенең барлыгын сиздереп кереп утыра кафеларга һәм инде минем арттан күзәтүен дәвам итә. Әлбәттә, мин үземнең гаиләмне сакларга тиеш, үземнең сәламәтлегемне һәм инде башкаларын төркемемне, машиналарымны, чөнки инде минем белән андый случайлар булды элек, тик ул вакытта мин дәшми калдым. Дәшмичә утыру җитәр дип уйлыйм. Яисә бүгенгесе көннән туктатасыз минем арттан күзәтүне, булмый икән инде, туктатмыйсыз икән, значит, закон буенча эш итербез, без прокуратурага заявление язачакбыз. Кем турында сүз барганы якынча сез аңлыйсыздыр, бу видеоны ишетәсездер. Җитте. Җитте, шоу бизнес уеннарында уйнавыгыз да җитте. Төрле яктан, төрлечә мине кысуыгыз җитте. Мин беркемгә дә тигәнем юк, тимим. Үз юлым белән барам. Иҗатымны дәвам итәм. Нәрсә эшләсәгез дә, мин барыбер иҗатымны дәвам итәчәкмен. Яшәгез, эшләгез, үсегез һәм үзегезнең кул астында булган кайбер марионеткаларны, курчакларыгызны миңа напада итәргә, җибәрергә кирәк түгел. Җитте. Уеныгызны туктатыгыз. Без гаиләмдә, миндә без бик нык арыдык. Җитәр. Бу инде 1 елда түгел, 2 елда түгел, бу инде әллә ничә еллар буена дәвам итә. Шулай итеп, мондый видеоларны бүтән яздырасым бердә килми. Без инде балачага түгел, сездә 40 тирәсендә, миңа да 40 яшь тулып киткән балачага түгел без. Һәр барчагызга мин бәхет телим. Бәхетле кеше, күңеле белән, йөрәге белән үскән кеше, күңеле чиста кеше мондый әйберләрне эшләми. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән көн сайын сезгә мин бәхет телим. Бәхетле булыгыз һәм үзегезнең юлыгыздан үзегез йөрүегезне дәвам итегез. Но без меня.